Рух шәрифләренә ирештер. Аларның барчасының да белеп белмичә кылган гөнаһларын кичер, изгелекләрен арттыр, каберләрен нурландыр, сорауларын җиңелләрдән кыл, аларның рухларын бездән шат кыл. Безгә үзебезгә шушы дөньяда яшәгәндә кушканнарны үтәп, тыйганнардан тыелып яшәргә, гомер итергә насыйп әйлә. Ризыкларыбызны, малларыбызны хәләл юллар белән кәсеп итергә ярдәм ит, ризыкларыбызга, малларыбызга бәрәкәтләреңне иңдер. Күңелләребезгә тынычлык, тәннәребезгә саулык-сәламәтлек бир. Никахлашкан парларга, я Рабби Алла, күңелләренә бер-берсенә карата өлфәт-мәхәббәт сал, я Рабби Алла, рәхимлек бир. Һәм дә, я Рабби Алла, балаларыбызга, оныкларыбызга тәүфик-һидаять бир. Мәрхәмәтле, шәфкатьле, игелекле, әти-әнисен, әби-бабасын хөрмәт итүче бәндәләрдән булып, үзеңнең динеңне куәтләүче бәндәләрдән булсалар иде. Актык сулышларыбызда соңгы сүзләребез Лә иләһә илляллаһ Мухәммәдур Расулуллаһ кәлимәсе булып, соңгы урыннарыбызны барчабызның да үзеңнең Фирдәүс җәннәтеңдә кыл. Раббәнә гфир ләнә вә ливалидәйнә вә лилмүмининә яүмә якумул хисаб. Раббәнә һәб ләнә мин әзваҗинә вә зурриятинә куррата әгъюни вәҗгальнә лилмуттәкыйнә имама. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين آمين الله.